Шүпрәле районы ойышуның 90 еллыгын билгеләп үттеләр. Кеше ватаннарын зурлаган, танылган язучыларны, актерларны, галимнәрне, дәүләт һәм җәмәгать эшлекләрен, гади авыл хезмәтчәннәрен олылап искә алдылар. Төбәкнең киләчәктәге һәр яклы үсеш юлларын билгеләделәр. Шүпрәле районыннан безнең алдагы видеоозма. Рожановский район является юго-западными воротами Республики Татарстан. Он граничит с Чувашией и Ульяновской областью. Мәдәният сарайы залында районның тарихы, бүгенгесе, уңышлары турындагы фильмны йотлыгып карыйлар. Район тарихында һәр кемнең үз өлеше. Район оешкан 30-нчы сугыш һәм сугыштан соңгы еллар коллективлаштыру, 70-нче елларда авыл хуҗалыгында алга китеш. 90-нчы елларда Советлар Союзы таркалганнан соң да Шүпрәле халкы сынатмады. Кырларда, фермаларда тырышып эшләүләрен дәвам иттеләр. Үсеш тукталмады. Райондашлар кеше ватаннары турында горурланып сөйли. Район үзгәргән, яңа биналар төзелгән. Бик күп спортивныйлар. Ашым гомумән бик алдынгы рәттә дип саныйм мин. Һәм район халкы өчен бу искиткеч нәрсә. Хоккейный коробкалар, ниләр. Һәммәсе алар бит менә шул яшьләрне, балаларны, мәктәпләрне үстерер өчен бик кирәк нәрсәләр. Менә шуңа күрә мин районымны менә чын күңелемнән шушы бәйрәмдә котлыйм. Һәм тагын да зуррак уңышларга ирешсеннәр дип теләп калам. Район юбилеена иң зур бүләк Шүпрәле энциклопедиясе. Беркемдә бер нәрсә дә онытылмый. Энциклопедик басманы классик кануннарга нигезләп, зәвыклы эшчәнлек итеп әзерләгәннәр. Юллар әйбәт, газы кергән. Зарплатлар ничего, эшләгән кешегә бар. Медицина эшләп тора. Теләк шул күбрәк внимание хәзер мәктәпләргә бирергә, укучыларга бирергә, яшьләргә бирергә, детсаттан ук тотынып. Иң яхшы башкаручылар, ансамбльләр татар, чуаш, рус телләрендә якташларына иң яхшы чыгышларын тәкъдим итте. Озак еллар республика президент аппаратын җитәкләгән Әгъзам Гвайдуллин өчен дә туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында бу зур вакыйга. Инде менә республикабызда бик күп кенә программалар эшли. Ул программалар алар бөтенсә инде кешеләрнең тормыш шартларын яхшыртуга юнәлдерелгән. Һәм бүген авыл халкының тормышы bir küpmede şehir halkının tırmışından ayrılmayı. Şu an göre min bik taşat, küpürlerinin mine bugün mine şolay motoriti geçerlerine, gelecekte de minalarga teler edim isenlik sağlık, uğuş, işlerinde gelecekte de motoriti şolay birgelep, işlerge, yaşarga yazsın. Яш буынга барлык шартлар һәм мөмкинлекләрне тудыру, авылларны цифрландыруны дәвам итү, аграр сәнәгатьне үстерү, үзенчәлекле мәдәниятне саклап калу, балалар тәрбияләү. Булар киләчәктә дә туган якның ныклы нигезе булырга тиеш. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ленар Хәбибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Шүпрәле районы.